Җәй кояшлы матур булды бу ел. Тукай әйткәнчә, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яуды безнең якларда. Алтын балык кызларда ялларын һәркем үстеләгәнчә уздырды. Ай буе күрешмәгән дуслар бик сагынышканнар. Яңалыкларда шактый җыелган. Бүген алар берсен-берсе бүлә-бүлә җәй вакыйгалары турында сөйләште. Оппак. Син кап-кара булып беткәнсең. Нинди диңгездә ял иттең булай? Соңгысы Урта диңгездә. Миңа да эшләрне онытып, эсбисада ял итәргә ярыйдыр бит о. Без моңа лаек Гөлия. Безнең балалар да кап-кара булып кайттылар син шикелле. Быелгы җәй шәп булды малай. Хәзер эшкә керсәк тә була. Көч тупланылган, җиң сызганылган. Шәһәрдә нинди яңалыклар бар? Яңалыклар күп Гөлия. Әле бер көнне урамда мини-мис бәйгесендә җиңү яулаган, башкаларыбызны шаккаттырып кайткан Түбән Суыксу авылы кызы Әдиләне очраттым. Ой, сәлем, синмисең бу? Сәлем, исәнмесез? Кызлар нишләп йөрибез Нишаллыда? Ял итәргә килгән идек. Әзрәк кызыма шәһәр күрсәтергә дип. Матур көннәрне өйдә генә утырмыйлар шул. Әзрәк ял итәргә дә кирәк әйме? Сезнең инде бу ел бигрәк тә эшләрегез күп булды, бәйгеләрдә катнаштыгыз. Әйе, Казанда үткән мини-мис конкурсында катнашыр өчен бик күп тырышырга туры килде. Бию түгәрәгенә йөрибез бит инде без 5 яшьтән. Атнагач тапкыр шунда биергә йөрдек. Илмира алдамыйча дөресен генә әйтә әле. Баланы сәхнәгә чыгару өчен күпме чыгымнар тотылды? Оештыру өчен взнос 15 мең. Балаларны сәхнәгә, зур сәхнәгә чыгару өчен чыгымнарсыз булмый ансы. Көзгө алдында бөтерелеп биюләрен күреп, үземдәген биергә бик яраттым бәләкәй чагында. Үземнең хыялымны баламда тормышка ашырдым дип әйтсәм була. Әдилә, күлмәкләрең бик матур булгандыр инде, әйме? Тектердегезме? Әйе, тектердек. 3 күлмәкне дә заказ белән тектердек. Өчесе дә миңа бик ошады. Сәхнәдә иң матуры мин булгандырмын әле. Исә ноутбук үзебез белә бит. Әйдә уңайлырак урын табып, бергә утырып, фотографияларын, видеоларын карасак була. Матур фотографиялар ясадылар. Казандагы чыгышлары бик матур итеп төшерелгән. Быел кичкенә 9 яшьлек авыл кызы Әдилә Татарстан башкаласын шаккаттырып, республикабызның иң нәни гүзәл исеменә лаек булды. Бәйгедә катнашкан 38 бала арасыннан Түбән Суыксу кызы Әдиләбез таланты, мөлаемлыгы һәм тырышлыгы белән башкалардан күпкә аерылып тора. Атна буе Казанда үткән репетициялар иртәнге 9-дан кичке 7-гә хәтле генеральный репетициялар үтте. Шул репетициялар вакытында балалар 5 яшьтән 12 яшькә хәтле балалар катнашты бит инде безнең конкурста. Алҗысалар да һич кенә дә инде ризасызлык күрсәтмичә, һәр вакытта иртән турып, тагын әзерләнеп, ырчыккына кадәр балалар ихтияр көченә без өлкәннәр бик нык гаҗәпләндек. Беренче өлештә инде алар безнең визитка үзләре турында инде чыгыш ясарга тиешләр, 1 минут ярым вакыт эчендә үзләре белән таныштырга тиешләр. Икенче өлештә үзләренең кемдер җырлый, кемдер бии. Прыг, скок, прыгнул ветерок, руки все вдруг пустились плясать, за ветлетку он принес для нас. Прыг, скок, с пятки на носок, прыг, скок, с юга на восток, прыг, скок, вот и весь урок. Танцуй со всеми вместе, веселей, дружок, повсюду смехом, тоску мы лечим летом, мы среди зимы. Если заняться нечем, летку пляшем мы. Прыг, скок, с пятки на носок, прыг, скок, с юга на восток, прыг, скок, вот и весь урок. Танцуй со всеми вместе, веселей, дружок. Üçüncüsü indi bizning көмәк 38 биюгә инде хореографлар көмәк бию куйдылар. Һәм 4нче чыгышта инде безнең матур күлмәкләр киеп, менә бал күлмәкләре киеп йөреп күрсәтү. Сәхнәдә сиңа чыгыш ясаганда бигрәктән нәрсә ошады? Азактан бик күп бүләкләр бирделәр. Алтын кулон,
минем хәтлек зур җырлый торган аю һәм сертификат. Әни матур күлмәкләр алмады. Әле әнием о күлмәкләрне алып бирер дип уйлыйм. Әле тагын октябрьдә Төркиядә тагын катнашасым бар. Бәйгедә. Әдилә әнисенә ошаган. Эльмира үзе дә кичкенәдән тырыш кыз була. Мәктәпне тәмамлагач югары белем ала. Бүгенге көндә Түбән Суқсу авылының балалар бакчасы мөдире. 1999 елны ул хәтта Сабан туе гүзәле бәйгесендә катнашып, иң шаян тапкыр исеменә лаек була. Эльмира, Сабан туе бәйгесендә катнашкан көннәрен хәтердәме? Бу миңа ник кирәк булды икән дигән уйлар башыңа килмәдеме? Һәм ул сиңа тормышта нәрсә бирде? Ул вакытта мин менә Әдилә безнең ничек тыйнак булган, мин ул вакытта шулай ук бик тыйнак кызыйдым. Ул конкурс бик күп әйбер бирде дип әйтим мин дә. Шулай ук менә конкурста бик күп әйберләргә өйрәтү, шулай ук сәхнәдә үзеңне тоту, кеше белән аралашу, төрле ситуациядән югалып калмау. Бик рәхмәтле мин ул конкурска. Хәзердә дәвам итә ул конкурс. Озын гомерле булсын. Тиздән укулар башлана. Әдилә, укуларга әзерләнәсеңме соң инде? Уку кайгысы юк әле. Яңа гына Төркиядән ял итеп кайттык. Анда күргән кызыклы җирләрне онытып булмай. Төркчә сүзләр өйрәндем. Андагы чәчәкләр, агачлар бик матур. Бездә андый чәчәкләр юк икән. Ярар, Әдилә, Төркиядә катнашасы бәйгедә дә бирешмә. Сиңа сокланып карап утырсыннар. Менә ул нинди була икән, татар кызы дип карап утырсыннар сиңа, ярыймы? Ярар, бик зур рәхмәт сиңа, Илсия. Үзеңә дә уңышлар. Бу арада йокы туймый әле Гөлия. Көнне-төне Олимпия уеннары карап барам. Син карыйсыңмы? Карамаган кояды юл. Волейбол буенча безнең кызлар командасы гына оттырды менә. Бразилиялар көчлерәк булып чыкты. Шулар өчен җан атып утырдым. Олимпия уеннары турында Фирая Султанова Ждановадан да сораштырдым әле мин. Ул үзенең бик саллыгына киңәшләрен дә бирде. Кичкә таба аякларым авырта башлады бит әле Гөлия. Әллә картаябыз инде. Көне буе биек үкчәле туфлилардан йөргәнгә ул. Азрак чиратлаштырып балеткалар ки, кая инде безгә картаерга булсын Илсия. Фирая апаны гына күренә. 15 яшьлек кызлар фигурасы үзендә. Шәһәр күләм ярышларының быел үзенчәлеге нәрсәдә? Ярыш, марафон ярышлары дип әйтеп түгел, пробег дип атала бит инде ул. Быел марафон була. Ну, марафон гына түгел, кичкенә балалар өчен, 14 яшьлек балалар өчен 1 километр йөгерү, аннарысын спортсменнар, шәһәр халкы өчен, мәктәп балалары өчен 2 километр. Аның шушы марафон күңелле булса, икенчедән быел бит Олимпиада бит инде. Олимпия уеннарында катнашучыларда сез нинди дә булса җитешсезлекләр күрәсезме, бармалар? Олимпиадага бару өчен һәрбер спортсмен 4 ел ничтә китә. Олимпиадага барган кеше медаль булсын дип бара, ә инде Олимпиада уеннарына катнашу һәрбер кеше өчен ул зур бәхет. Ул һәр вакытта йөрәктә кала. Син аны гомергә дә онытмыйсың. Менә мин үзем 16 ел үтте хәзер Олимпиадага катнашканыма. Бүгенгесе көнне мин аны елап түгел, ә ниндидер күңелемдә ихти дип әйтәм мин аны. Яшь үткәннән соң да кире шулар янына кайтамын. Фирая апа, менә син көне-төне йөгерүдә, гимнастикаларда ясыйсың. Менә ул аякларың ничек армый синең? Менә мин көне буе йөрим, кичкә нишләптер аякларыма авырту төшә. Нишләргә икән менә? Беренчедән сезнең сорауга кыска гына җавап биреп булмый аңа. Әйтәсем килә, әткәй, инәкәймә рәхмәт. Ул инде әйтеп сөйләп бетергесез түгел, ул холодный, контрастный ванналар, анда физический әллә нинди процедуралар, аннарсын классический массаж. Массаж ул һәрбер тренировкадан соң, специальный тренировкамы ул, объемный тренировкамы ул, һәрбер кешегә кирәкле нәрсә. Массажны мин үзем бүген ясыйм аны. Минем үземнең дипломым бар. Америкада йөгерүдән башка массаж, мануальный белән яратып бүген менә кешегә хезмәт итәм.
Инде травма, ауыр травмалар вакытында ул специальный массажерлар белән ансыз мөмкин түгел. Массаж ясагаштан кулларда арый. Алар любой массажер, ул ручноймы, ул механический массажермы, алар барсы да любой кеше үзе самостоятельный массаж ясарга була. Любой механический массажерларның файдасы бар. Спортсменнарга особенно молочницы дип әйтәбез бит инде. Тәннәр катып кала нагрузкалардан соң, кул белән тидең исә сразу ауырта башлый икән. Механический массажның аның әллә конкретно бер несе бар, 2, 3, шуны диапазон. Шуны әз генә үткәреп добавить иттең исә үзең чувствовать итәсең. Ничек сиңа кирәк, шул хәтле регулировать итәсең дә, ул шуның белән массаж ясарга була. Кайбер хатын-кызлар интегәләр. Менә мин таза диләр. Шул артык жирларын алып ташларга да. Ул проблемалар, ул билгеле массажерлар ала аны. Менә безнең бу массажер немец компаниясының Касада исемле компаниядан алынган. Бу массажерлар менә шушы муенга куеп, баш миңенең басымын нормальләштерә. Хәзер инде менә бу нигә массажерга күчеп карагыз. Бу массажерда без һәр арканы сезнең белән массажлыйбыз. Әйдәгез, утырыгыз. Менә шушында күчкәчтән билдән алып аркага кадәр массаж ясый. Әгәр дә мәсәлән сезнең билегез авыртса, массаж ярдәмендә хандрозларны бик тиз ала, иңсәләрне массажларга була. Шушы массажерда нефрит ташлар урнашкан һәм инфракрасный нурлар ярдәмендә массажның көче ныгая. Массажерга ятырга була. 120 килограммны ул күтәрә. Һәм массаж ярдәмендә шушы аркадагы бөтен авырткан нокталарны, бөтен мышцаларны бик әйбәт яза. Касада немец компаниясы 17 ел инде кеше сәламәтлеге өчен товарлар җитештерә. Бүгенге көндә бу продукцияны кулланучылар 55 илдә сатып ала алалар. Касада бик күп төрдәге массаж аппаратлары һәм фитнес приборлары тәкъдим итә. Авыруны давалаганчы булдырмый калу күпкә җиңелрәк. Күбебезнең аяклар, бил өлешләре, арка баганасы авырта. Хәзер һәркем механик массаж аппаратлары ярдәмендә үзенә профилактика чаралары ясый ала. Аяклар гәүдәнең иң күп авырлыгын кабул итүче орган. Кеше көненә уртача 10 километр юл үтә, хатын-кызларыбыз ирләргә караганда 5 километрга артыграк. Иргәндә аякның үкчәлешенә 4 гәүдә авырлыгы кадәр көчәнеш килә. Без тәүлеккә 14-16 сәгать аяк киемендә йөрибез. Көне буе ял итмәгән аякларда давалый алмаслык төрле авырулар барлыкка килә. Моны булдырмас өчен Касада компаниясе һәр кемгә шартларында куллана алырлык уңайлы аппаратлар эшләп чыгара. Инфрапетта 60 рефлектор нокталар бар. Бу нокталар кешенең эчке органнары белән бәйле. Һәм массаж вакытында эчке органнар, һәрбер орган массаж ала. Димәк, аларның эшләү үзенчәлекләре арта дигән сүз. Шушы массаждан соң аяклар бик нык ял итә. Болит спина? Устали ноги? Массажные кресла и массажеры немецкой компании Касада подарят вам легкость и хорошее настроение. Отличный подарок для вас и ваших близких. ТЦ торговый квартал. ТЦ Омега. Гүлия, син тек кешене танысыңмы? Ерик Зарипов бит бу. Кара, иде туктатыйк әле. Койша бар икән. Аның бит концертлары булырга тиеш иде. Ерик. Кил әле. Кил әле, кил. Сәлам. Койша басың әле булай, Ерик. Күзеңә бер дә ак кара күренмәй. Шунда күренмәй Гүлия, исте көннәр булса да, репетициялар, концертлар бер вакытта тукылмый бит безнең. Менә тиздән бик тиздән менә санаулы көннәрне калды. Изге Рамазан бәйрәме якынлашып килә. Шул уңайдан инде менә без үзебезнең коллектив белән зур бәйрәм концертын оештырырга булдык. 20 август көнне Сара Садыкова исемендәге концерт залында. Синең концерт кунакларсыз булмый, кемнәрне чакырдың бу елы? Әлбәттә, концертта бик күп җырчылар булачак, үземнең якын дуслар. Менә татар һәм башкорт халкының популяр җырчысы Гүзәл Әхмәтова киләчәк. Резида Шәрәфиева, безнең яраткан җырчыбыз бит инде. Даниф Шәрәфетдинов, шунарсын Ринас Әхмәтов, үзебезнең чаллы җырчысы бит инде, ул күренекле җырчы булып китте хәзер. Һәм дә менә яңа гына менә Казаннан кайткан Венера Ганиева классында укып, менә кызыл диплом алып кайткан җырчыбыз Маил Әнәсов. Үзебезнең чаллы егете, бик талантлы җырчы егет. Яңа җырчы, бик күп конкурсларда катнашып лауреат исемнәрен яулаган. Бик күңелле булачак дип торабыз инде. Синең теге Сәкинә Дүдү образы билгеле күпләр күңелендә әле дә шундый якты истәлек булып саклана. Тик менә соңгы елларда ни өчендер син аннан баш тарттың? Сәбәбе нидә? Сәбәбе нидә дип, ул минем арттан калмый инде качагында. Качагында өйдә дә утырып кала дигәндәй.
Дөресен әйткәндә, хәзер тамашачылар да инде беләләр, мин инде эстрадага җырчы буларак күтәрелеп киттем. Бик күп җирдә сорыйлар инде. Әлбәттә, сораган җирдә күрсәтәбез бит без аны. Башкортстанда, Оренбур якларында бик яраталар. Безнең Чаллы халкыдагы сорыйларны. Әдәм бака эстрадада менә шул мәзәк буенча, җыр буенча чыгыш ясыйм инде. Кәефләрегез дә юк кебек. Бер кәефләрегезне күтәреп алыйм әле. Үземне бер яраткан җырымны. Йөзләреңне шәлең белән каплама, газабыңны гел үзеңдә саклама. Кил яныма, иде булай килешик, авырлыкны икәү бергә бүлешик. Шәпме? Бүген җыю күрнәсең әле, син бит машинаң бар иде. Ватылдым әллә? Җыю йөрмим, 4 ел инде мин хәзер менә машинада йөрим, 5нче ел. Үземнең 15 машина бит инде минем. Бик яратып җөрим. Яратам үземнең машинамны. Менә кичә нишләп стартер килеп чыкты. Менә бүген җыюга калдым инде. Менә сервиздан алып чыгам, ала бирсәм. Бер концертка кадәр тамашачыларны җыяр өчен бит инде машинасы җыеп булмый. Менә аны җибәргәнме? Сезгә дә чакыру билеты бар. 2 кешелек. Ой, рәхмәт. Ой, шәп. Ярый, кызлар, сезне көтеп калам. Обязательно килегез 20 секунд ярыймы? Ашыгам инде ярыймы? Бик зур рәхмәт сезгә. Пока-пока.